Тапшыруның алдагы кытлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Мухаммедов Фәнил Абдулла улына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше Наилә Исмаиловна, улы Илнур, кызлары Эльмира һәм кияүләре Азат, оныклары Ралина белән Илназ, кайнанасы Сәгадәт Фатиховна, кодагысы Мөнҗия Алимҗановна һәм барча туганнары кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең кадерле кешебез 1961 елның 11 февралендә Мәсүдә Фатих кызы һәм Абдулла Сулейман улы гаиләсендә икенче бала булып дөньяга туа. Гади авыл баласы булып үсеп, 1978 елны Иске Мастяк авылында мәктәпне тәмамлый. 2 ел илебез алдында булган хәрби бурычын намуслы килеш Монголиядә үтәп кайта һәм авылда юл төзекләндерү бүлегендә үз хезмәт юлын башлап җибәрә. Шул ук вакытта Арзамаска укырга кереп, юл техникасын эксплуатацияләү һәм ремонтлау буенча мастер-механик һөнәрен үзләштерә. 1987 елдан алып 3 ел Комсомол оешмасының сәркәтибе булып эшли. 1989 елның 1 апрелендә кадерле әниебез Наилә Исмаиловна белән гаиләләрен корып җибәрәләр. Шатлыкта һәм татулыкта 2 балалары, кызлары Эльмира һәм уллары Илнур туа. Хезмәт юлы әтиебезнең күп кырлы. Ул Дружба колхозының гражданлык оборонасының рәисе булып, аннары сөт эшкәртү фермасы мөдире булып, кырларда учетчик, нормировщик булып, һәм бүгенгесе көндә төзүчелектә бригадир булып та эшләп килгән. Ул үрнәккә куярлык гаилә башлыгы, хөрмәт итәрлек әти. Шын күңелдән яратырлык бабакай. Авылыбызда да аның абруй дәрәҗәсе биек. Аны барысы да хөрмәт итеп, абый дип кенә эндәшәләр. Кадерле безнең, бу юбилееңдә сиңа ниләр телик икән? Әлбәттә, иң мөһиме, Аллаһ Тәгалә никадәр язган гомереңә саулык бирсен. Тигез гомерләр язсын иде безгә. Әле тагын озак еллар, төпле киңәшләрең белән бала оныкларыңа юл күрсәтеп яшә. 60 яшькә җиттең бүген менә. Сыкланырлык гүзәл бәйрәмең. Сиңа хәзер бүләк итәбез без теләкләрнең иң зур бәйләмен. Бисмиллаңны әйтеп көнен башлый, дуга кылып ята төннәрен. Яшәсеннәр имин балалар дип, кул төшерми сорый көннәрен. Түбәтәйле баба инде хәзер, артта синең еллар күп калган. Эшли-эшли аяк кулларың да кадерле без җитәрлек талган. Хәзер ял ит, үсеп җиттек инде, бала аныкларың яныңда. Әнкәйебез белән шатландырып, яшәсәгез иде тагында. Хөрмәтле Фәнил Абдуллович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Әткәй, синең туган көнең, бүген синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп, алчы шын күңелдән якты хисләремнең бәйләмен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Һәрчак шулай мәрхәмәтле булсын, изгелектә булсын күңелең. Дусларыңның җан җылысын тоеп, үтсен әткәй синең һәр көнең. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәт
бәхет шатлыкларга күмелсен. Fəriştələr qunsun inlərinə, ak nurlarga yaşat qıyını. Sin şanış direk bizge etkey, biz yaşaybiz sina sıyını. Kutlu bulsun etkey tuğan günün, yollarına güller sibilsin. Ömürlerin kadir hürmetlerge, bәхет şatlıklarga kümelsin. Kutlu bulsun etkey tuğan günün, yollarına güller sibilsin. Ömürlerin kadir hürmetlerge, bәхет şatlıklarga kümelsin. Ömürlerin kadir hürmetlerge, bәхет şatlıklarga kümelsin. Bәхет şatlıklarga kümelsin.